Не сдержайся, не стоять.
Hayırlı gün, hürmetli tamaşaçılar. Sizni barınızı da Abdulla Tokay Edebi Muzeyinde görüge şadbız. Bugün bizde yazıcı, tercümeşi, librettist Ahmet Feyzi'nin tuğuna 120 yıl tuğuğa bağışlanған edebi muzikal kişi. Bugün biz siznin bilen Ahmet Feyzi'ni türlü yaklap, aşırığa, bilmegen yaklarımızı öğrenirge tırışırбыз. Ahmet Feyzi 1903 yılının 11 Martında Ufada tuğa. Başta medresede, anları Ufa'nın Rus-Tatar mektebinde, Tatar gimnaziyasında bilim ala. Оренбургтағы Шәрік педагогика институтына укырға жіберелер. Ләкин ачлык елларының ауырлығы арқасында ул укуын ташлый. 1922 елдан Орта Азия якларына чыгып китә. Анда инде ул мәктәптә дә эшли, шулай ук театр, спектакльләрдә куеп йөри. 1924 елдан Уфага кайта. Укыту, тәрбия эшләре белән шөгыльләнә башлый. 1916 елдан Әхмәт Фәйзи иҗат эшенә керешә. Аның беренче иҗат җимешләре булып шигырьләр була. Шигырьләре халык күңелендә уелып киреп кала. Һәм хәзер сезнең каршыгызга Әхмәт Фәйзинең бүгенге көндә иң танылган җырларыннан берсе Умырзая җырын башкарырга Әүхәдиев исемендәге музыка киллияте студенты Хафизова Азалияны чакырасым килә. Әхмәт Фәйзи сүзләре, татар халык кие Умырзая. Концертмейстер, пианист, композитор Алсу Сыңғатуллина. Biz qatılava ergeç şiir üstüne Umırza yaşağa qorağız Umırza yaşağa Umırzaya qoqa Umırzaya sabağın Umırzaya şağa Umırzaya kolqa Umırzaya suza sabağın Umırzaya kebek gün görüşten Şığasımla kile tizerek Umırzaya kebek Umırzaya kebek Umırzaya kebek tizerek Umırzaya kebek Umırzaya kebek Umırzaya kebek tizerek Сезнең каршыгызда Әүхәдиев исемендәге музыка киллияте студенты Азалия Хафизова булды һәм концертмейстер, пианист, композитор Алсу Сыңғатуллина. 1924 елның ахырыннан башлап
Фәйзи берничә ел Донбасста татар шахтерлары арасында укыту эшләре алып бара. Аннан соң Мәскәү, Казан, Татарстанның Арча районнарында мәгариф системасында эшли, 31 елдан Мәскәүгә күчеп китә һәм шуннан гомеренең соңгы өлешләрен нәкъ менә Мәскәүдә һөнәри язучы сыйфатында уздыра. Бийек Ватан сугышы башлангач, Әхмәт Фәйзи үзе теләп фронтка китә. Волхов, Карелия, 4-нче Украина фронтларында чыккан газеталарда хәрби хәбәрче булып хезмәт итә һәм аның бик күп шигырьләре дә шул темаларга багышланган. Сезнең каршыгызга Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Әлфия Хәбибуллинаны чакырырга теләр идем. Әүхәдинең хатыны Мәйшәкәр белән саубуллашуы. Булай булды. Бер көнне кайтып кирде Әүхәди. Хатынына эндәшергә басмый йөрде Әүхәди. Үзе булай ни өчендер шатланган да шикелле, хатыны белән сөйләшүдән сакланган да шикелле. Хатын диде: "Ачуланма. Күңелемне күр, кадерлә, мин китәм. Кыскасы чемоданны әзерлә." "Кая?" диде хатыны. "Командировкагамы, Казангамы, Мәскәүгәме, Минзәләгә табамы?" "Фронтка" диеп Әүхәди әйтте салды тиз генә. Ышанмады хатыны, карулашты иренә. "Бетмәс синең лыгырдавың, фронтка да фронтка. Инде бер ел шул сүздән кайнатасың син бутка. Кайчан бер көн минем белән юньләп сөйләшер икән? Кайчан мине хатын итеп ипләп эндәшер икән?" Булай диде Әүхәди. "Уйнап әйтмим бу сүзне. Хатын-каем Мәйшәкәрем, чынлап әйтәм бу сүзне. Ышанмасаң, мә, ука." Кесәсендә чуалды, бик күп кагаз арасыннан бер документ чыгарды. Кыйлып төште хатыны. Ни әйтергә белмәде. Кинәт булган бу эшкә күңеле белән күнмәде. Шулай торгач аптырап, әйтеп салу кирәкме? "Әйт, Әүхәди, чакыралармы? Әллә үзең теләпме?" "Чакырсалар ни хәл итмәк? Бармаянча чараң юк. Үзең теләп китсәң әгәр, җибәрергә чамам юк." Кызып китте Әүхәди. "Аңламыйсың, Мәйшәкәр, нәрсә булыр? Һәммәбез өйдә утырсак әгәр. Мин китәм үзем теләп, илемне саклар өчен, ирегемне, хатынымны, баламны яклар өчен." Шулай дигәч, Мәйшәкәр йомшый төште, уйлады. Яулыгының читен кабып, шыпырт кына елады. "Аямый мен Әүхәди, илем өчен берни мин. Тик кара акылым белән шуңа гына төшенмим. Ялгызыңны фронтта кем кайгыртыр, яратыр? Кем синең тыруыңа кайнар кофе кайнатыр? Кем әзерләр җылы су? Кем юар киемеңне? Тимәң төшсә кем тагар? Кем тепшер аягыңны?" Булай диде Әүхәди. "Рәхмәт хатын анысына, мине назлап, кадерләп, иркәләвеңә барысына. Әмма шуны әйтим әле, артык иркәләдең. Син мине иркәләп тәмам балага әйләндердең. Хәзер үз көнемне үзем күрәсем килә, киресенчә авырлыкка, эшкә күнәсем килә. Мин кешеләр татыганны татып карыйсым килә, кыскасы фашистка атып карыйсым килә." "Аттың" диде хатыны. "Атып нишли аласың? Бомба төшеп бәреп ватса, күзлегең буяласын." "Дәшмә хатын. Күз ягын мин анда рәтләдем. Мин просто күземнең рәтсезлеген әйтмәдем." Төне буе йокламады, план корды Әүхәди. Әмма шуңа карамастан иртүк торды Әүхәди. Аңардан да иртә торып, караңгылы яктылы юл кирәген әзерләп төйнәп куйган хатыны. "Кая?" диде Әүхәди. "Әзерләгән әйберең, гадәтеңчә артыграк салмадыңмы кайберен?" "Юк, диде хатыны. "Һич артыгын салмадым. Әле хәтта куркып торам, җитәрме дип салганым."
Зур түйінде юл керегін, шимаданда киімін, міне мында шей білән шикер салған түйінің. Саквояжға тауық білән тутырылған қос салдым. Сарық иті килайырым қурқам, ахыр ос салдым. Міне мұсы бик кешкіне, жеңілгіне түйіншік, 40 көкей, 2 киламай, 1 кила әрімішік, міне бұсы жетер! Жетер хатын! Келірген деп білдің ме? Әлі меңа ойырым вагон берірлер деп білдің ме? Түйіншіклер шешілді, шымаданнар ішқынды, әухәди әйбірлеріні бушатырға тұтынды. Бушатылды қаз, үрдәк, киметілді май, шекер. Ол бушатты бушатқанны кері салды май шәкер. Лағырдама әухәди, бірді юққа ярсыма, юл ғазабы, гүр ғазабы, керек бұлыр барысы да. Қарулашты әухәди, сатулашты май шәкер. Бага шақты шингәшкіне татулашты әухәди. Кинәт кенә таралды, қойырып кеткен бұлытлар. Шулай болмай келіп жетті айырылышыр минутлар. Май шәкәрін құшып алды, қадірлісін, яқынын, һәм шын көңілден суырып өпті хатынын. Ұзақ өпті, дұлқынланды, ерәкіліп-біліп секірді. Ең бірінші қауышқанда құшып өпкен шекілі. Рәхмәт бик зур. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Әлфия Хәбибуллина булды. 30-нчы еллардан башлап Әхмәт Фәйзинең драматургия өлкәсендәге иҗат эшчәнлеге тематик һәм жанр ягыннан төрләнә. Ул Тукай образын әдәбиятта тудырган беренче адымы да драматургиягә карый. 20-30-нчы еллар иҗатында Тукайга багышланган Тукай җаекта, Тукай дигән сәхнә әсәрләре дөнья күрә. Сәхнә тарихында беренче татар балеты Атыла Тукай әкиятләре нигезендә Фәрит Яруллин, Әхмәт Фәйзи һәм Якобсон тарафыннан иҗат ителгән. Шүрәле балетыннан язма карап китик. Шурале композитора Яруллина.
Şureli baletinden Simbike ballatsı yankıradı, başkardı Alsu Sıngatulina. Ahmet Feyzi küp kine komediyalar, satirik piyesalar, tarihi biyografik dramalar icad ете. Teatr сәнгатенең синкретик жанрларын үзләштерү юлында уңышлы адымнар ясый. 1939 елда Татар дәүләт опера һәм балет театры үзенең беренче сезонын Нәҗип Җиһановның Ахмәт Фәйзи либреттосына язылган Кашкын операсы белән ачып җибәрә. Нәҗип Җиһановның Җәлил, Мансур Музафаровның Зөлхәбирә опералары, Габайдуллинның Кисекбаш балеты шулай ук Ахмәт Фәйзи либреттоларына таянып иҗат ителгән. Хәзер сезнең каршыгызга Татарстан Республикасының атказанган артисты Айдар Габдиновны чакырам. Җәлил операсыннан Җәлил ариясы. Концертмейстер Алсу Сыңгатуллина.
Татарстанның атказанган артисты Айдар Рабдинов, концертмейстер Алсу Сынгатуллина. Әхмәт Фәйзинең иҗатында Тукай романы аеруча зур игътибарга лаек. 2 китап итеп уйланылган бу эпопеяны әдип 1947 елда яза башлый һәм беренче китабын 1950 елда тәмамлый. Шул ук елны роман Совет әдәбияты хәзерге Казан утлары журналында, соңрак Татарстан китап нәшриятында аерым китап булып басылып чыга. Ул тиз арада рус теленә, аны казах, үзбәк, болгар һәм башка телләргә тәрҗемә ителә. Тукай романы өчен 1958 елда Әхмәт Фәйзи Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт премиясе белән бүләкләнә. Тукай романыннан изек. Укый Татарстан Республикасының атказанган артисты, Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Илнур Закиров. Баралар, барда бір якка, калага таба. Җәяүлеләр, атлылар, юл өстеннән ач каргалар көтүе кузгалып очып китә. Җирдән тәбәнәк кенә булып, көлсыман сыры тузан күтәрелә дә, хәлсез генә кире ята. Тирә-як тагын авыр тынлыкка чума. Вак кына сыры тузан белән томанланып торган зур һәм эссе күк җиргә рәхимсез кайнар сулышын бирә. Кайсы авылныкылар? Моны өр-янга сары чыпталар иелгән арбада утыручы киез эшләпәле агай янәшә баручы җәяүлеләрдән сорады. Ул чыпталар өстенә менеп, атка карап утырган, изүләре шишелгән, муены алга сузылган, зур авызының аскы ирене эсседән әлсерәп салынып пешкән. Аңа аркасы белән беркү тынлыктан уеп 4-5 яшьлек малай утыра. Ул күзләрен ачарга тырыша, әмма күз кабаклары авырайып басып төшәләр. Күзләр йомыла, иреннәр әкрен генә ачыла, аннан кичкенә ак тешләр тезелеп күренәләр. Югары ашытлар! Дип җавап кайтарды арба белән янәшә баручыларның берсе. Үзегез кайсы авыл? Ишиле. Башланган әңгәмә шуның белән бераз тынып торды. Кешеләр юлларын дәвам иттерделәр, тик бераздан җәяүлеләрнең яшьрәге арбада утыручы малайга игътибар итеп шаярыбрак сорау бирде. Егет кая бара? Ул да сәүдә беләнме, әллә безнең кебек эш эзләпме? Малай күзләрен ачып аңа карады. Егет минеке түгел. Миңа әманәт итеп кенә биреп җибәрделәр. Авылда рәт бетте. Калада асрамага алучы бар, диде олаучы һәм әйләнеп малайга дәште. Аякларың уйымадымы, Габдулла энекәш? Сузып утыр син аларны. Менә шулай. Үзе аның аяк астындагы чыптаны көйләбрәк тартып куйды. Кинәт алда кара багана булып өермә күтәрелде һәм юлчылар яныннан гына тузгып үтеп китте. Кешеләрнең йөзенә кайнар җил килеп бәрелде. Бәхетсезгә җил каршы дип белми әйтмәгәннәр шул, диде җәяүлеләрнең берсе. Сөйләмәдә, дип аның сүзен алҗыган тавыш белән куәтләп куйды әлеге ашыт кешесе. Анысына да сүз әйтмәс идең. Җилен дә йырып чыгар идең әле. Әйтергә ирендеме? Әллә бу бөтенесе өчен булай да ачык мәсьәлә идеме? Ул сүзен дәвам иттермәде. Аның тел төбе кая барганны шундук аңлап алган озын муенлы чандыр крестьян ялкау гына шыгырдап куйды. Кая барсаң да кара сакалың өстеңгә менеп атланган инде. Баягы яшь крестьян моңа өстәде. Бер дә булмаса, тотабыз да бандюкка китәбез. Нигә? Кишетнең Алаша Хайретдин кайтып сөйләгәнне минем абый үзе тыңлап торган. Пашпортың гына булсын дип әйтә ди. Темир юл казырга да шулай җыйдылар. Васим Хайрулласы китте дә юкка чыкты бит әнә. Берәү дә бу дөньяга мәңге яшәргә килмәгән инде анысы. Өметсез бер шайтан ди. Барыйк әле, аннан тагын күз күрер. Габдулла тагын бик нык уеп китте. Ул яңадан күзләрен ачканда юлдаш абыйлар юк. Ат ниндидер авыл урамы белән бара иде. Гаҗәп таныш ис аның борынын кытыклады.
Пішкен карта исе. Ашысы килеп теләге аның ишен борып алды. Соңгы тапкыр алар бүген иртән ниндидер авылда кунарга кергән җирләрендә чәй эчтеләр. Лаучы абый аңа өйдән алып чыккан кечкенә алабута күмәченең бер читен сындырып бирде. Габдулла аны зур ләззәт белән әз генә тешләп капты. Анда да бер юлы чәйнәп йотмый, бераз авызында суырып торды. Шулай да ул олы телдән кече телгә дә җитмәде. Карта бит ул Кыры алабута күмәчегенә түгел инде. Ул җылы, тозлы, үзеннән терлекнең ниндидер аеруча бер исе аңкып тора. Соңгы тапкыр ул картаны моннан бер ай элек ашады. Бабасы үзенең соңгы сыерын суйды, аның итен тузлап куйдылар, башын, аякларын, картасын һәм ишәк бавырларын аерым пешереп ашадылар. Иң тәмлесе әлбәттә өтелгән һәм пешерелгән аяклар булды. Шебен ашарлыкта ит калдырмый кимереп бетерделәр аякларны. Алардан ашыклар калды. Габдулла бабасының улы Кәшфинур белән ашык уйнады. Ат акрын гына авылдан чыгып китте. Карта исе дә бетте. Тик ялгыз идән күккә сыйык кына төтен күтәрелеп калды. Татарстанның ат казынган артисты Илнур Закиров булды. Әхмәт Фәйзинең татар әдәбиятына, мәдәниятына керткән өлеше бик зур, ул бәһасез. Һәм сезнең каршыгызга Татарстанның халык шагыйре, Татарстан язучылар берлегеннән Газинур абый Моратны чакырырга теләр идем. Газинур абый, рәхим итегез. Hürmetli milletvekiler, muhterem ustazlar, edebiyat tarihinde, her edebiyat tarihinde bütün janrlarını da 100 derecede kulaçlayan, bütün janrlarda da aktif icat etken, bizim tanıtkan, o janrlarını üstlergen yazıcılar big az bu. Big sebep bu. Bu dünya devletinde şulay, bizde de şulay. Mine Ahmet Feyzi mine şunday unikal ediplerinin birisi. Şundan da onun şekilli edebiyatının bütün janrlarına da ötüp kırgan yazıcılar belki 20. asırda yoktadı. Hazır da bir kez yine benim bilgenlerden. Mine şu Ahmet Feyzi, poezi de olsun, proza da olsun, dramaturgi de olsun, opera sanatında olsun, balet sanatında olsun, tercüme ülkesinde olsun, edebi tenkit ülkesinde olsun, publisistik ülkesinde olsun. Mine Bağlar edebiyatında. Bu mine mındı şimdiden de bu unikal yazışı. Elbette mınday yazışlar bir qaşanda mıntılağa tiştüğül. Olar kileşek buğunlarını da terbiyelerge layık adipler. Onların idatları da her daim çıkıp tılağa tişti. Mınday yazışlarının eserleri. Mınday unikal yazışlar eserleri. Bu gacayip yazışlarından da belki biz anlayınca ezgine kaderinde bile bitiririz. Çünkü bize doğallar şu kadar küp. O yakıt biz şunday büyük şahslarımız, Ahmet Feyzi gibi büyük şahslarımız, koşak belki ezilip yine buraya kadar da kalatırlar. Mine Tokay'dan 17 yaşlarına yaş olgan bizden Ahmet Feyzi'ye 120 yıl tuldu. O mine 28 yıl olgan. Ömrü onun bir kadar seyahatlerde yürüp uzakal ömrün. Bir oturak tırmış yaşamak. Onun şu an böyle tesiratları da olgan bir kurgan, kupirgan, o hatta Donbass'ta var çıkmış zamanda. Ben bugün dilekçiyim Donbass. O Donbass'ta bir yaşta yaşadı. 20 yaşta oldu bir kadar oldu. O Donbass'a varıp Tatar şahçıları arasında ilim, marifet, nuru dağıtıp yürüyen şey. Ondan sonra hatta aşağı var çıkan zamanda, aşağıda da hep yürüyen o. Kudüs'lük şimdi yaşayan bayan da. Onun
Шауыштырмаса, аз ғұмыр yaşagan kişi. Бик kızғаныш әлбәттә. Сәламәтлеккә туймаганын ул нишисең. Ләкин менә шушы шауыштырмаса кыска гомерендә бу фидака әдип тау кадәр хезмәт калдырган үзеннән. Һәм әйткәнемчә, ул андый әдипләр безнең һәр вакытта күз өстендәге аш булырга тиеш. Менә әлбәттә китаплары, әсәрләре басылмады түгел, басылды. Ләкин минем белүемчә, аның соңгы китабы 100 еллыгына чыккан булган, сайлам мәсьәләләре. Аңа инде элегрәк 5 томлыгы басылып чыккан булган. Һәрхәлдә кайсы гына жанрны алсаң да, хит балалар әдәбияты булсын. Драматургия булса, хит проза, инде ул проза инде поэзияда фретлар булса, ул татар поэзиясының yüzük кашы санала бит инде ул поэма, интеллектуаль поэзия вәкиле бит сын мәгънәсендә ул поэма заманында бик югары уңыш казана. Поэзиягә теге халыкның мәхәббәтен тарта үзенә игътибарын җәлеп итүгән поэмаларның берсе ул. Менә шушындый безнең мондый кадерле әдибебез һәр вакытта да безнең халыкның, безнең укучыларның күз уңында булырга тиеш. Андый язышларның әсәрләре һәр вакытта да басылып торырга тиеш. Әгәр дә китабы чыкмый икән, ул нинди генә бийек язучы булса да, ул көннәрнең берендә акырын гына онытылуга дучар була. Менә рәхмәт Тукай музейына, монда Тукай музейында аның кичәсе үтүе, искә алып кичәсе үтүе бик табигый. Чөнки Әхмәт Фәйзи дигәч, иң беренче Тукай искә төшә, Тукай дигәч, иң беренче Әхмәт Фәйзи искә төшә. Рәхмәт. Газинур абый нәкъ менә минем сүзләремне алды дисәм дә ялгыш булмас. Тукай дигәч Әхмәт Фәйзи искә төшә, һәм чыннан да Фәйзи дигәч Тукай күңелгә килә. Безнең бу кичәбездә дә без нәкъ менә төп игътибарны Әхмәт Фәйзинең Тукайчы булуына игътибар итәсебез килә. Тукай романы ул Тукай белән кызыксынган, Тукайны өйрәнгән һәрбер кешенең истәл китабы. Һәм Әхмәт Фәйзи Тукай романы белән, Тукайга багышланган башка бик күп әсәрләре белән Тукай фәнендә аерым югары урын алып тора. Шул турыда тулырак сөйләр өчен сезнең каршыгызга без үзебезнең остазыбызны, галимебезне Тәлгать абый Галиуллинны чакырырга теләр идем. Филология фәннәре докторы, профессор, Татарстан Республикасының һәм Россиянең атказанган фән эшлеклесе һәм Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Тәлгать абый Галиуллин. Рәхмәт. Әхмәт Фәйзинең хөрмәтен шуннан башланды. Түбәтә эзләп килдем бүген. Хөрмәтле җәмәгать, сез барыгыз да бүген Әхмәт Фәйзине әлбәттә яратып килгәнсез, ихтирам итеп килгәнсез. Аның турында сөйләшүне рәхәтләнеп, йотлыгып тыңлап торасыз. Чыннан да бу шәхес тыңларга да лаеклы, өйрәнергә дә лаеклы. Булай карасаң, аның биографиясе әллә ни зур да түгел шикелле. Ләкин шул ук вакытта биографиясе аның максатчан булган. Инде Уфада итекче гаиләсендә туып, шунда башлангыч белемне алгач, мәдрәсәдә укый башлый, ләкин аннан соң үзгәрешләр булып килә, һәм ул аны җибәрәләр Оренбургта ул заманда көнчыгыш телләрне өйрәнү институтына. Анда озак укый алмый, чөнки бер мәлне ачлык башлана, революция бөтен дөньяны үзгәртеп куя, һәм ул Төркмәнстанга китә. Һәм 21 елдан 24 елга хәтле Төркмәнстанда тамагын туйдырып яши, һәм татар балаларын җыеп шулай ук мәгърифәт өйрәтә, укырга, язарга өйрәтә. Һәм шуннан соң кайткач Әхмәт Фәйзи көтмәгәндә Казанга да килми уйлап карагыз, Арчага килә. Менә ул турыда уйланырга мөмкин, ни өчен Арчага килә? Чөнки Арча Тукайны биргән. Аның менә иҗатының башында ук Тукай аның иң яраткан шагыйре.
Ул Мәҗит Гафури белән Тукайдан үрнәк алып, инде 15 yaşında birinci şiirlerini yaza başlıyor. Birinci şiirinin ilk şair bulsan idi di. Şundan da o özünün bu maksadına erişe. Hem mine hazır yine ben onu anladım. Onun icadını öğrengen kişi olarak niçin Arşak'a kile? Çünkü anda Kırlay var. Anda Tokay izleri var. Anda zakkına 1-2 yıl Arşak'da yaşayıp Tokay'ın bütün izlerin, yaşayan urunların, aralaşkan kişilerin, ayak baskan izlerine hatle tekşirip yerenip kayta. Hem şundan sonra dahi Tokay romanları doğa. En evvel Tokay draması, anları keşkine apuş, anları zorlap gidip Tokay degen iki kitaptan turgan dialogiyasını yaza, hem şundan da Tokayeviyet bularak, Tokay neylenişi bularak, anın bilen yanaşa koyarlık kişi küp tügüldür. Mana ne için Tokay'ını yaratao? Çünkü Tokay anı bir yaktan milliliği bilen, ikinci yaktan fikri bilen, hem üçüncü yaktan Tatar halkına has mığını yüzünün eserlerinde çağaldırı bilen tartıp durar. Ahmet Feyzi icadı turunda şundan da kendi bu silap olur idi. Ben şimdi yaşayacak şakta da Ahmet Feyzi turunda yazdım, öğrendim. Hem mesela bir makalemne bulay deb atalgan fikir, suret hem uylab qarayım da şundan da dürüst etilgan bir. Çünkü o fikir şairi. Bu Tatar poeziyasında intellektual başlangıçını yuvarı dereceye ko'targan şairlerimizden birisi. Hem onun mana shu qaysi eserini qarama, anda birinchi şiratda intellektual kişinin mana kuvveti, akıl jigari, onu bundan da zor şairler yasayı. Hem ikincisi suret. Onun suretlilikке ol bir ihtibar edi. Suret baylığının iskitkeş, onu şu silep de bula, yazıp da bula, hem mın. Mına şu görsetilgen Umuzaya degen jırından alıp bararız. Onda Tatar halkına mın, Toru mönnesinde çağılış tapkan. Nihayet Ahmet Feyzi'nin şundan da bu bik yerge yarata bir orunda durmuyor, bir koşanda Türkmenistan'dan qaytkaç. Kazanda da bula, ondan soň Moskvaga barıp urnaşam, 31-nji ýylda Moskvada urnaşa da, şondan soň indi ijad işi bilen meşgullanä. Hem Ahmet Feyzi mine dürüst etdi, Gazi Nur Murat şondan da janrlar özünçeligi ýagyndan, bütün janrlaryny kulaçlap baru ýagyndan, mine mesela men onun bilen ýanaşa koýarlyk şairini bilmeýim. Indi o 55 yaşında vefat buldu. Bizim bar şairlerimiz yazıçları 90'ga jetken, 100'ge yakınlaşkanlar da var. Lakin şulay da mana şu hatlı kıvaçlı miras kaldırmaganlar. Hemen soň biz Tokayga barybızda Dürüst Ahmet Feyzi'ge burçlu çünkü Tokay bülegin buldura. Tokay bülegin buldura hem birinci Tokay bülegin ala 58-nji ýylda hem 2 aydan soň vefat da buldu. Agar Ahmet Feyzi Tokay bülegin olmagan bolsa, ol meňe da elekmeýän bolar. Mana ondan soň jemagat näse etesem kile menim. Şundan da Tokay muzeyi bik zor rahmet alarga. Bütün büyük kişilerimizni eske ala. Hem şundan da Ahmet Feyzi'ni yaratkan kişilerin bunda köbüsü olaryny bilen binany. Köbüsü şundan da Ahmet Feyzi'ni yaratalar. Onu yaratmışa, hürmetmişe bulmuy. Mana mene mesela prozasyny artık bilmeýim, dramaturgiýasyny bilmeýim. Lakin onun şiiriyetin, poeziyasyny öğrengen kişi. Onun mene şu hatta bir poeması, Fleytler degen poeması içinde Tokay bilegine layıklı şair oldu. Mana 30-njy ýyllarda Tatar poeziyasyna Ant poeması bilen Hasan Tufan gelip kire, Musa Jalil gelip kire, Fatih Kerim, şundan da mana şular arasında da Fleytler poeması yüzde bir ayrılıp tura lezzet berip. Mana kızıkkına, anın tip heroyu lirik kahraman. Ol öz isiminden sili. Ol revolüsiya şaklı, rahatlıkta yaşayan, dünya maşakkatlaryny artık bulmagan, hem şulay turmuş barır, özgermişe barır diye oylayy. Ol fleytlar dinlerge yarata. Ahmet Feyzi'ni geliştirip birden kişi, anın geçirişleri bilen, jylanywy, sızlanywy bilen, ikinci ýakda fleytlar ıngıraşa. Yani tavuşları bilen şu kişinin hislerine
beraber revişte tavuşlarını üzerdi. Hem Irak'ta dengiz çayqala. Mana şu iş momentini alıp, Feytullah romanında o kişinin dünyaga qaraşı özgərüni, dünya qaraşını akırınlap, anladım, hadi bir so'pish. Bulayda tüylərə jenib oturam. Sen ona şiraz etkendir. Hem Cemaat şundan da şu biz, onun devamçıları, onlara biz rahmetli bulurlar deyişimiz. Tatar halkının Ahmet Feyzi degen şairi bolu, prozayigi bolu, dramaturgi bolu, temkinçisi bolu, publisisti bolu, demek ol bəxtli xalq. Ol yaşarga xalq, rahmet, Ahmet Safa oğlu Feyzi babay. Biz seni yaratabız, senin icmakta bulunun dilimiz, hem yazgan olsa görüşürüz deli. Rahmet. Академик, профессор, біздің зор ғалиміміз Талғат абай Ғалиуллин. Рахмет Талғат абай сізге. Сіздің қаршыңызға біздің екінші зор ғалимімізні, ұстазымызны Хатип абай Меңнеғұловны шақырға тілейміз. Хатип абай, рәхим етіңіз. Филология фәннәре докторы, профессор, Россияның атказанган фән эшлеклесе һәм бик күп премиялар лауреаты. Хатип абай барсын да оқып бетереп булмый. Мен инде тыйынмага интервью бердим. Гадәттә бит шулай. Инде интервью берген вакытын сөйлейсең. Һәм аннан инде синең бүтән сөйләгәнеңә бирәләр. Бираздан тыңлаганда аның иң әйбәттәге икенче дәрәҗәдәге кала әйбәт ширләрен инде теге журналистлар үзләре итеп бирә. Бу шарапта ничектер, әмма бирүем минем шактый тулы булды хак. Нәрсә әйтергә? Менә монда басым ясалды теге тормыш юлы дип. Мин әле уйлыйм, Уфада туган, Оренбургда булган, Түркстанда булган, Донбасста булган, Казанда кына алган, аннан гомернең зур өлешен Мәскәүдә узган. Менә күрәсез, бу да теге аның әле тормыш юлының тәрҗемәи хәленең төрле урыннарда булды. Һәм төрле урыннарда булган вакытта ул төрле кешеләр белән очрашкан. Һәм менә шушыннан үзенең киләчәктәге иҗатына мая җыйган, материал җыйган, уй фикер туплаган. Менә шушы ягыннан. Һәм тагын икенче бер моментта безнең гадәттә бит инде менә татарның әдипләре, шагыйрьләре, күренекле кешеләр хакында сүз барганда Казан дип әйтәбез. Казан. Казаннан башка хәтта иң аз булган Сәгыйд Рәмиев тә берничә ел була Казанда. Әмма Казанда яшәмәгән диярлек. Оршада яшәгән, эшләгәндер, анда материал җыйган дип әйттеләр. Анда 1-2 ел гына була. Өмер башка урыннарда булдырган Мәскәүдә. Әмма аның шушындый күңеле Казан белән бәйләнештә. Һәм игътибар итегез. Менә ниләрдән Мәскәүдә теге ниләрдән безнең җырчылар әзерләгән вакытта башкалар инде алар белән тыгыз мөнәсәбәттә тора. Аннан беренче теге татар операсының теге либреттосын, Кашкынны язуы, аннан соң бераздан Шүрәле, Җәлилләр китә, башкалар. Һәм менә шушы төп Мәскәүдә булса да, ул үзәгендә кайнаган буларның. Һәм аннан тагын шунысы бер як бар, ул инде татарның күренекле кешеләре белән генә түгел, Советлар Берлегенең, урысның башка халыкларның күренекле затлары белән дә тыгыз мөнәсәбәттә тора. Мәсәлән, аның ниләр белән, Фадиев белән, Корнищук белән, башкалар белән шушыннан. Һәм монда менә татар мәнфәгатьләрен уздыруда, татарның мәнфәгатьләрен башкалада яклауда, әйтүләренә караганда инде зур өлеш кертә. Ул кыен чорлар, шушы ягыннан. Аннан инде өченче әйтәсе килгән фикерем шушыннан ибарәт. Менә монда Талгат бик дөрес әйтте, чыннан да төрле тармакларда. Һәм менә шу төрле тармакларда ничектер ул табигый рәвештә буларны берләштергән. Табигый рәвештә берләштергән. Просында язган, шигырендә язган, аннан соң пьесасында язган, башкасын тәнкыйть мәкаләләрендә, минем тәнкыйть мәкаләләре шунысы, безнең менә университетта укытты, минем остазларымның берсе Нилави Юзеф шул тикне мактыйдыр. Аның менә тәнкыйть мәкаләләре менә шуны үрнәк алып язгысы, тәнкыйтьчеләр, галимнәр дип инде. Һәм менә шушы. Димәк, диләрдән менә шушыларны берләштергән аның. Тагын бер якта менә үзенең дә
Хәзер бит менә ниләр бар. Ну, галимнәр, язучылар, дуслыклар күбесенең инде ташка үлчим. Ничек тә бер-берсеннән көнләшү бар, башкасы. Ул вакытта ихласи дус булганнар. Хәзер менә Муса Җәлил белән Җәлил Оренбургта вакытта дус булганнар, шуннан дуслыклары килә. Ondan sonra hәзер башка ниләр, менә аның сырдашлары, Фатих Хөсниләр, Сибгат Хәкимнәр, Хәсән Туфаннар, Муса Җәлил, менә башкалар белән хәзер шуннан чын дустана мөнәсәбәтләрдә торганнар. Бер-берсе өчен куанганнар. Менә монда Фатих Хөснинең экранда сүзләре китерелде. Аннан башкалары да бар. Аннан үзенең дә иҗаты, аның менә әсәрләре. Инде 4 томлыгы чыккан бит, аннан 5 томлыгы чыннан да чыгарга кирәктер инде аның. Хәзер шушыннан аның иҗатын өйрәнеп үлсә, гәрчә күп эшләнмәсә дә, мәкаләләр, башкалар бар инде. Менә Захир Шәйхелистан нидә иялидә эшләгән иде, аның инде диссертация яклаган белән, аның буенча теге монография чыгарган, һәм безгә әле менә шуннан да без оныта төштек, ниләрне Әхмәт Фәйзине аны өйрәнергә кирәк. Аны өйрәнү генә түгел, аның иҗатын пропагандаларга, халыкка, мәктәпләрдә, уку йортларында, радио, телевидение аша, әгәр дә шулай итмәсәк, менә бик дөрес әйттеләр монда, нинди генә бөек булса да онытыла бара. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт Хатип абый сезгә. Әхмәт Фәйзинең 30-40 елларда, 20 гасырда дуслары, шырдашлары белән ничек аралашуы, хезмәттәшлеге турында да берничә сүз әйтергә теләр идек. Фуат абый, сезне чакырабыз. Фуат абый Галимуллин, филология фәннәре докторы, профессор, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, атказанган фән эшлеклесе. Hürmetli cemaat, inşallah bugün bizning Tatar edebiyatının g'ajayib zo'r shaxsi bilan, vakili bilan uchrashamiz, uni esga olamiz. Durusini aytgan vaqtda Ahmet Feyzi mana men quvvatlab bo'la shulay bir g'ajayib zo'r figur. Onun elbette ko'p janrlarda ijod etüge o'zi bir so'qlandirsa, bik tiren ma'nali san'atcha yuqori kimelde ijod etüge tag'inda zo'rroq qozonish bo'lib turadi. Mana birida yangrab ketdi, onun edebiyat teoriyasine, tanqidi ülkesine kiritgan xizmatlarini taqdir etü turunda. Mana men o'zim naq shul yillar turunda, ya'ni 20-30 yillardagi Tatar edebiyati bo'yicha doktorlik dissertatsiyasi yozdim. Hem mening xizmatlarimning negizine Fathi Burnash hem Ahmet Feyzi'nin shul yillardagi estetik qarashlari da yotdi deb aytar edim. Chunki men mana Tatar edebiyatında yazıcılar tarafından icad etilgen estetikaya qaragan şunday tiren fikirlerini toplagan hizmetlerini bilmeyim. Mana onun bu yağı da g'ajayib yuqori derecede işlengen. Mana ali bu yağına da eğer de ultra estetik ülkesindegine işleyen bulsa da bizning fənimizdə, edebiyatımızda zor orun kaldırgan bulur idi. Mana bu mınsına min ayrıca ihtibar ettim. Sivət Ağa Hakim Ahmet Feyzi vafat bulgaç aytgan idi. Mana şairimiz vafat buldu, bakılıkka koştu. Onun ardından ne hikmet jır tuda. Halk 33 yılda yazılgan Umurzaya degen eserin jırga saldı. Bu isketkeş hikmetli bir hal buldu. Şairinin bəxti mana şunda göründü. Onun icadının zorluğu, halkşanlığı, halkka kirekligi. Mana şuşunday bik ulu fikir aytdi Sivət Ağa bu halkta. İnşallah da mana onun
edebiyatımızga gına түгел, belki sanatımızga kirtken ölüşleri turunda da sözler buldu. Ol birden icad edip, ikinciden mana şu edebiyat sanat ehilleri turunda kaygırtıp da yaşadı. Mana ol Moskov'da yaşadı 27 yılın. Şunda öldü de vefat buldu. Hem vasiyeti meni Qozonda jirlegiz. Qozonga alıp qaytib jirlediler. Demek onun için Qozon barından da yakın bulgan. Tatar baş qalası ime. Tatarның yüreği, üzegi hem onun asıl suyakları şundaq da biri de yata. Salih Saydaşev de Moskov'da vefat buldu. Mine onu jiyiştirip Qozonga alıp qaytuda Ahmet Feyzi'nin rolü iskitkeç tur buldu. Mine ol Salih Saydaşev turunda şuşlay kaygırtuşanlık görsetdi. Çünkü onun kadrin Tatar halkı için zorluğun ol barından da ilegirek, köbürek barımızdan da anlagan göresin. Hem ol onun bir şığanağı, boy şığanağı elbette eserlerinde, lakin şulay da hatlarında da deyip eytiriydim. 1987 yılda onun 5 tomluğu çıktı. 5. tomda onun bayta hatları var. Hem şunda görgeç Ahmet Feyzi'nin büyüklüğü ikinci yaktan görene. Mene eytik ol yaza Ömer Ağa Beşirev'e yazgan hatında biz 55. yılda yaza olanı biz Moskov astındağı Kompozitorlar Soyuzu'nun icad yurtunda Necip Cihanov bilen Musa Jalil turunda opera yazıp yatabız değil. 55. yıl. Әлі dürüsün etkende, dürüsünde 53. yılda literatürni gazetede yaşattı şiirleri. Ondan sonra bizdekiler de basarga cüret ettiler. Әлі Musa Jalil'in yana kaytağına başlayan vakıtı bu. İndi alar, ana opera icat edip yatalar. Mene bunu görəsiz. Ol Tatar halkının altın bağanalarına oruna olarga ihtibar ite, olarını üzekке koya Toqayını көтерді şuşlay bit. Mene indi Jalilni muzikal yaktan ime көтеру üstünde işli. Hem yazıp da koya. Mene gajeplenen deyip Tatar yazışları, ziyalılar arasında bizning Necip Cihanov'a nindidir bir tiskerere qaraşlar barlığın tuyanmin. Bu gadil tugil. Necip Cihanov zor kişimiz bizning. Onu beyelerler eli. Mene şuna ihtibarlı bulsağız idi deyip eytip de koya. Mene görəsiz. İkinci mene bir kişiler turunda kaygırtuşanlığı, edebiyat, sanat kişileri turunda bizning Şurali baletinin müzik avtörü Ferit Yarullin soğuşta halak bulaşılay bit. Mene onun indi şu soğuş vaktinde ok. Bizning kahraman sanat işlikleri biz Şurali baletin sahnege götürürler. Hem ondan yana redaksiyada indi ol şın mağarasında iyi işlegenden soň nide zor tiyatrda koyula, ondan bütün şuşlay bir ilinin opera tiyatrlarına ilşigin atlap çığa. Hem Ahmet Feyzi sizip olar. Vitmanın ganarları koyadır bütün kişilerge gide. Yaki birilmi, tapşırılmı kirek kişiye. Hem Zeynep Hayrullin'i apabızga Kompozitorlar Soyuzu'da ömür boyu işledi o. İyilikli apa, ol da iyi. Mene xat yazar. Bit onun etisi isen Zahidullah Abzay. Onun birden bir mirasına hoca kişi, tüp hoca kişi ol bit. Şuna göre sen tizgine izlep tab Zahidullah Abzay'ın kirekli dokumentların bir hazırlatıp birsin. Onun ulu ikenliğine ime. Bütenin min üzüm kaygırtam deyip koygan. Moskov'da men bütenin üzüm kaygırtam deyip koygan. Mene görəsiz üz üstüne ala, iyi mi? Ama kim işli?
Күп кеше үзе турында гына кайгырта. Менә шул рәвешле кешеләрне ярату, әдәбият, сәнгать кешеләре шул дөньяны яратып яшәүе әнә шунда да күренә. Аннан 57 елны бит инде Мәскәүдә безнең татар әдәбияты сәнгате декадасы булды. Ул анда турыдан-туры катнашкан, әлбәттә, шулай бит. Һәм ул яза бер хатында. Менә ди безнең җитәкчеләребезгә, әдәбият җитәкчеләребез янында әдәбият сәнгать мәсьәләләре буенча киңәшчеләр булырга тиеш. Менә бер җитәкчебез ди Салих Гыйлемхан улы Батыев турында әйтә ул аны. Чыгыш ясады Мәскәүдә шу декада көннәрендә һәм татарның революциягә кадәр әдәбияты юк иде дип сөйләде. Менә әгәр дә янында киңәшче булса, әдәбиятның, сәнгатьнең тарихын белгән кеше булса, андый ялгышлык җибәрер идемени ул ди. Шуңа күрә менә аларга да ярдәм итү кирәк ди. Һәм шуннан соң Батыевның үзенә хат яза. Ул хатта менә шул татарның әдәбиятын, сәнгатен кайгырту буенча ниләр бирә, киңәшләр бирә. İcad uyuşmaları ayrım yaşamasınlar idi. Yani kompozitörler üzerine, ressamlar üzerine, yazıcılar üzerine tügül. Nişiktir birleşip yaşasınlar, işitsinler idi. Tatar edebiyatının şen tarihini buldururğa gerek di. Mana çünkü tege çıkıştan kelip çıkayındı bu şuşlay bit. Şen tarihini buldururğa gerek. Tatar ensiklopediyasını buldururğa gerek di. Mana şul vakitte yazа 57 yılda ölerine bir yıl kala. İmla orfografiya işlerin tügöllerge, tatar mağrifetçilik güne, jadidçilerge karata, yalgış koraşlı bitirirge, bu koraş bir kup yıllar 57 yıldan sonra yaşap geldi bit. Biz hazır güne jadidçiler de tatarın şın menfaatlerin kayartıp yaşayanlar iken diyen dürüst fikirge geldik. Hazır alarga tiskeri karamıyız, şuşlay bit. Tarih fənimiz nıq artda qalğan. Mənə ilinin Tataristanın жетекçilerinden birisi bulğan Salih Gıylımxan Ulbatıyevqa. Salih Gıylımxan Ulbatıyev edebiyat turunda bikni qayırtıb yaşadı ol. Vatan soğuşlarında bigrək də ol şurdağı yazmalarını oxusağız, onun xizmətləri bik bəyələnə ime. Mənə deyib, alğa taban dağında dürüst yoldan varı üçün şularını işleyip edildi. Tokay'a ömür boyu toğarı buldu. 1958 yılın 11 avgustunda vefat buldu. 8 avgusta ol bulay dip yazar. Bilmeyim, qaysı dağlar kökreginden heykelinden taşı, timiri, tiksin üzün halık yüreğinden, halık mehabbeti senin ismin, halık ömrü senin ömrün. Mine bu anın öz ömründe en songu yazılan şiiri, demek songu sluşunda da Tokay bulgan eken. Rahmet. Rahmet sizge Fuat abi. Edebiyat galime Fuat abi Galimullen buldu. Tokay icatına, Tokay şiirleri bilen, Tokay dünyasına kelip kiro Ahmet Feyzi'nin ol indi şiirler aşağıda, dramalar aşağıda, tragediyalar aşağıda bulgan. Hem gımırı boyu ol Tokay'ını özüne mayak etip alıp bargan. Hem bugünkü günde de Ahmet Feyzi degende biz Tokay temasını eski alabız. Mene anın şiiriyette nişek iğrenilgen bu turda silerge, men sizning qarshig'izga Qozon Federal Universiteti g'alimi, professor, filologiya fanlari doktori Nurfiya Yusupovani chaqiram. Rahmetingiz. Şundan da Ahmet Feyzi icadında Tokay teması ol indi üzerine salınan bular. Hem
Tokay temasını Ahmet Feyzi 1938 yılda başlap jibere. Hem 1938 yıldan başlap soğuş başlangan şığa kadar ul indi Tokayga 3 zor eser bağışlı. Şunun birisi dramatik poema, drama hem bir kino ssenaryo işlep koyar. Hem soğuş tamamlanıp 4 yıl ötkenden soň ol Neva boyunda degan hikayesini yazar. Hem şundan soň men öz wagtynda indi onun arxivinde oturgan edim. Men negizde özümün şaraşını onun arxivine münasebetli söylermen. Özünün arxivindagi bir yazmasında ol bulay deyip. Men hazır indi Tokayga zor ko'lamli eser bağışlarga jyynam. Lekin Tokayga eser bağışlaw ol bir javaplı hizmet. Çünki ol Tokayny öğrenügüne tugel, ol Tokaynyň turmuş yolun öğrenügüne tugel, ol Tokay yaşagan şyrny öğrenü, ol Tokaynyň şırdaşlaryň, ýokdaşlaryň öğrenüdedi. Hem şundan da ol bu zor işke iskitke javaplı yakın kiler. Onun arxivinde Tokay romanının 50 neçe variantı saklanar. Hem bu variantlarning her qaysi ayrım papkalarga toplangan. O vaqtda kompüterda jyylmagan zamanda mashinkada bastırılı üzerine de bu işning iskitkeş zor boluğu hakkında söyleyeyim. Hem arxivindagi yazmalarda ol romanның planın işleyip. Hem planda bulay dep koyar. 1886 yıldan başlap 1896 yılga kadar 10 yıl vaqtını öz işine algan ayrım şırışlar turunda söyleyip hem onu ugi yıllar dep isimleyip. İkinci şırnı 1896 yıldan 1907 yılga kadar 11 yılını öz işine alar hem ona Tınlısız Jayık degan isim koyar. Hem üçüncü tomun, üçüncü kisegin elgi romanının 1907 yıldan başlap 1913 yılga kadarki oralıqni alıp, 6 yıl vaqtını alıp, ulanam Qozan üstünde Yeşin dep isimli. Lekin yoza başlagandan soň ol elgi romanının 3 kisekten tugul, 2 kisekten turundagy fikirge keler. Hem elgi romanның 2 kisegi basılıp çıgar. Bu eser elgi romanның öz vaqtında iskitkeş yugarı köterine. Niçin? Çünki ol Tokayga bağışlanan en zor ko'lamli eser bolar. Hem ikincide Tatar edebiyatında tarihi biyografik janrga nigiz salgan eser bolar. Hem bizning üçün bugün anın tagın 3-nji kıymeti var. Ol Tokay yaşagan şırnydyr bize. Ol Tokay yaşagan, ol gün itken, gün itişni, onun bilen aralaşkan şahslarni yonga yoqtanaşar. Bilgide arxivindagi istediklerde ol eligi eserinde biyografik momentlardan tış özünün uylanması buluğu turunda da ede. Yani özünün ideyasına münasebetli yazığı turunda da haber eder. Şol vaqtda 1956 yılda Vasilyevga yazgan xatında ol ikinci kisekке indi materiallar izlevi turunda söyleyip, materiallar izlevi turunda edi. Lekin 1957 yılda özünün isteliginde ol bulaydı. Men eligi romanımni Tokay ölümü bilen tamamlamaz kaldım. Men onu Oktyabr revolütsiyasına kadar devam ederge jyynam. Hem Tokayny işin Galimjan İbrahimovlar, Mulla Nur Vahitovlar nişik devam etkenler, men şunu ko'rsatirge tilindi. Demek bu üzük indi Tokay romanı ülkesinde zor iş başkaruğu turunda söyleyip. Lekin bundan tış biteli Ahmet Feyzi Tokayga bağışlap köp sonlu şiirler ijad eder. 2000 yıllar başına kadar basılgan bütün Tokayga bağışlanan edebiyatını toplagandan soň olarning sonu 380 bolgan idi. 2000 yıllardan soňra Tokayga bağışlanan eserlerini tagyn istesek, olar 500 eser degan söz. Hem şular arasından Ahmet Feyzi
unlap eserin özünün Tokay'a bağışlıyor. Bunlar ayrım şiirlerine tügel, bunlar Tokay romanı gibi zor külemli eserler. Demek bu Üzülgan'ın Tokay'a iskitkiş sıklanığı ona yaxşı məğnəsində tabınığı turunda söyleyir. Demek Ahmet Feyzi ismi o Tokay'ına bugünkü buğunğa getirip жеткіруде de bugünkü günde de öz işini işlediğen söz. O bugünkü buğunğa Tokay obrazı aşa Tokay'ın tırmış yolunu alıp kile. Olanın biyografisi, olanın icadın buğunğa tavşırır. Rahmet bek zor, Nurfiya Marsina. Qadrli dostlar, şundan da mine bugünkü kişemizde biz Ahmet Feyzi'ni Tokay tırmışın, icadın irengen yazışı. Tatar edebiyatı medeniyatında zor iz kaldırgan dramalar avtırı, tercümeşi. Bik köp bizning bugungi kunda biz jırlap yürüy turgan jırlar avtırı, şiirler avtırı buluğun birgeleşip qarab kettik. Umrzaya jırları da yangradı. Hem galimlerimizning Ahmet Feyzi ijadын şulay etraflı yaqtırtığı barımızın da көңіліне hoş kelgendir deb oylayım. Bizning kişemiz şunun bilen ahırına yakınlaştı. Şundan da Ahmet Feyzi ijadı ul Tokay hayatına şumup ijad etilgen ijad. Ahmet Feyzi degende Tokay'ni eske alabız. Tokay degende Ahmet Feyzi'ni. Мен бүгінгі кешебізні нәқ міне шул сөзлер білен тәмамлайсам келер. Барыңызға да біздің кешеге келгенігіз үшін бик зор рахмет сізге. Алдағы шараларыбызда да сізні күтіп қалабыз. 7 апрель күні жұмға күн була ул сағат 2-де Габдулла Тукай белән бергә аралашкан икенче бөек шәхесебезнең тууына 140 ел Камил Мотавайның тууына 140 ел тула. Аңа багышлап әдәби, музыкаль кичә оештырылачак. Бик күп шәһәрләрдән туганнары кайта. Сез дә бу кичәгә килерсез дип уйлыйм. Барыгызга да рәхмәт бик зур. Фатага төшсәк, каршыга чыгып